Xayrlı gün istemsiz hürmetli kollegalar, biz Kerim Tinçur'un teatrının yeni sezonu açılışına bağışlangan matbuat konferensiyasını başlap jiberemiz ham bizning bugungi qonaqlar. Fen İsmail ulu Musagidev, Kerim Tinçur'un ismindagi Tatar Davlat drama ham komediya teatri direktori, Tufan Rifuli Imamudinov, Tinçur'un ismindagi Tatar Davlat drama ham komediya teatrining bosh rejissyori, Shlayok Selim Grigoriy ulu Miftahov, Tatarstanning atqazangan artisti, ham Zulfiya Noil qizi Valiyeva, Tatarstanning xalq artistkasi. Fənis əfəndi, ən birinci bulub sizə yeni sezonga nindi planlar? Qısqaça. Ярый, хайырлы көн. Безнең 90-нчы юбилей сезоны ачыла. Бу инде 15 сентябрьдә булачак. Ләкин без инде август айыннан бирле эшләрне алып барабыз. Җәйгендә туктап тормадык, дөресен әйткәндә, шуларны да әйтеп узыйм. Бездә хәзер өр-яңа урындыклар. Килегез бик яхшы, йомшак дип әйтим, уңайлы менә спектакльләребезне бирелеп карый торган урындыклар куелды. Аннан соң күп кенә безнең ут җиһазлары куелды. Аннан соң колакчыннар яңа булачак инде безнең менә хәзер бу арада килеп бетәчәк. Бөтен кешегә дә җитәрлек. Менә залда ничә урын бар, бөтенсенә җитәр, артып та кала торган. Яхшы, инфракрасный, бик теге уңайлы дип әйтим, 4 каналлы, шундый колакчыннар булачак. Аларны куйдылар, һәр кайтып җитәсе тагы әйберләр бар, уңайлыклар дип әйтим театр өчен. Аннан соң безнең менә фотозона ясап ятабыз, бик матур гына 3D форматта. Алар да булачак. Иң беренче шушы август айында безнең 10 спектакльне куйдык үзебезнең сәхнәдә. Һәм иртәгә булачак безнең Лак театры, Дагыстанныкы, Лакский музыкаль театры инде. Алар киләләр һәм 2 спектакль күрсәтәчәкләр. Көндез һәм кич белән килеп карый аласыз. Һәм инде 15 көнне без матур итеп үзебезнең 90-нчы сезонны ачып җибәрәбез. Туфан Имамуддиновның инсценировкасы буенча куелган Идегәй дастаны белән ул аны үзе куйды. Әле ул быел чыкты гына спектакль, январь айында. Көтеп калабыз барыбызны да. Бик матур кафе эшләп килә, машина куярга урыннар бар. Bütün уңайлыклар тудырылган. Инде быел әле ачылу белән арт миграция фестивалебезнең башланып китә. 15 көнне башлана ул, безнең сәхнәдә инде 16-сыннан башланып китә ул. Һәм арт миграциядә без катнашабыз үзебезнең Ашина спектакле белән. Бу Иркаил Зайдулланың Илсур Казакбаев куйганы. Шуның белән без катнашабыз. Аннан соң инде 1 октябрьдән безнең башланып китә конкурс фестиваль. Бу мәктәп яны театрлары һәм гаилә театрлары. Буенча 1 октябрьдән башлап безнең 30 октябрьгә хәтле барачак аның теге сайлап алу турлары үзебезнең сәхнәдә түгел, үзебезнең театрда. Һәм дә инде 2 ноябрьдә безнең гала концерт ясарга. Шушы җиңүчеләре белән. Тагын нинди сораулар бар? Әйтерсез, килегез, яңалыклар бик күп. Инде нинди әсәрләр чыгасы менә безнең баш режиссерыбыз Туфан Рифович үзе әйтеп узар. Алайса Туфан Рифовичка сүзләр. Сүзләр дә була инде. Сездә була. Хәерле көннәр. Менә безнең хәзерге вакытта инде biz repetitsiyalarga tutunduk. Ay bulbulum spektaklin inde ул bizning 26 октябрьдә булачак инде иншалла. Алар инде улы буын артистлары күбесенчә анда катнаша. Без аларның белән теге елмайып көлеп репетициялар уздырабыз. Әнә Сәлимә бу үзе әйтердә инде берничә сүз. Һәм ул комедия була, моңсу комедия булачак инде жанры буенча. Безнең Шамил абый аны язды. Хәзерге вакытта кайбер әйберләрен инде төзәтеп тә бара инде.
Һәм икенче инде безнең премьера Көлмәгез мин үләм, ул декабрьдән башында булырга тиеш инде Мансур абыйның, Мансур Галәҗевнең. Шуңа күрә менә бу елның ахырына хәтле biz ике премьера чыгарга телибез, безнең уйда бар инде, планда бар. Һәм 6 ноябрьдә безнең теге зур концерт юбилейга багышланган. Аны Камил Гатауллин куя инде бездә эшләгән режиссер. Шундый эш зур вакыйга инде безнең театрда. Сезон елның башында инде тагын безнең кайбер фикерләр бар, инде нәрсә куячакбыз, әмма хәзерге вакытта аның планнары әле теге эшләп бетерергә кирәк. Режиссерлар белән сөйләшеп бетерергә кирәк, шуңа күрә аны әле төгәл әйтә алмыйм. Хәзерге вакытта шулай инде. Һәм бу фестивальләрдән инде буага барабыз, пространство диалог дигән фестиваль, анда Ашинаны күрсәтәбез. Безнең спектакль, минемчә, теге фестивальләр күбрәк тә булырга мөмкин. Хәзерге вакытта ел азагына безнең арт миграция һәм буа инде хәзерге вакытта. Юбилей чаралары турында да бераз киңрәк сөйләсәгез иде, тагын нәрсәләр көтелә? Көнендә нәрсә буласың? Көнендә бәлки премьерага кадәр нинди дә булса. Ну, әйтеп узарга була кыскача гына. Монда менә язуда бар. Безнең октябрьдән инде әйтеп уздым, анда башлана безнең. Так, 1 октябрьдән 30 октябрьгә хәтле Республика Милли китапханәсендә Тинчурин рәссам, фотограф, режиссер дигән фотокүргәзмә узачак. 1 октябрьдән 30-на хәтле Тинчурин театрының 90 елына багышланган 90 афиша күргәзмәсе, безнең театрның 90 афишасы күрсәтеләчәк. Һәм Тинчуринның үзенең шәхси әйберләреннән төзелгән күргәзмә, анда Камал театры музееннан да, Милли музей архивларыннан да җыелган була инде, безнең Тинчурин театры архивыннан да. Һәм Безнең Тинчурин оркестрының концерты ул да була әле дә. 1 ноябрьдә, 7 артында кичкә. Театрда була. Аннан соң көне әрмен әйтеп узарга теләгән идем дине. 15 көнне нинди безнең 5 сентябрь көне. 5 сентябрьдә ачылу вакытында безнең елдагыча сәгать 10-да бу зиратта инде теге кабер күмелгән җирендә Кәрим Тинчуринның инде без чәчәкләр салып, шул сезонның иң беренче адымнарын ясыйбыз. Һәм аннан соң төшәбез Тинчурин паркына, анда чәчәкләр салабыз Тинчуринның бюстына. Һәм 11-дә 17:45-тә Ильяс Камал җитәкчелегендәге оркестр чыгышы була Тинчурин театрының фойесында. Һәм кич белән инде 18:30-да безнең халык дастаны шушы идегәй спектакль куелачак. Юбилей чараларына бигрәк тә бюстларга чәчәк салуга киң җәмәгатьчелекне дә чакырып калабыз. Сәлим абый, сүз сезгә. Менә Өр-Яңа комедия турында да әйттеләр. Мен бүгенге көндә катнашкан спектакльләрегез хакында да сөйләп узсагыз иде, микрофонны кабызып. Менә бүгенге көндә без рәхәтләнеп, елмаеп, көлеп, шаярып эшләп ятабыз. Менә бу ай булбылым спектакль өстендә. Шамил Фәргатдинов ул безнең үзебезнең драматург инде, сез аны яхшы беләсез. Менә Туфан Рифич килеп кирүе булды, иң беренче елмаеп та җибәрде, без аңладык. Спектакль менә дигән булачак икән дип аңладык. Шуннан да менә хәзер без монда өлкәннәр инде, бөтенебез өлкәннәр уйныйбыз анда. Siz ул артистларның барысында яхшы беләсез, аларны яратасыз барысында. Уйнап килеп, бер-беребезне аңлап, бер-беребезне тоеп, менә бара репетициялар, искиткеч бара. Һәм шуннан да ул менә дигән спектакль булачак, җәмәгать, исегездә калдырыгыз. Ай былбылым. Минем инде уйнаганым бар иде картлар йортында, Аяз Гыйләҗевнең Ефәк Баулы былбыл кышында уйнаганым бар иде.
Анда башкачарак иде, ул драма, анда башкача. Бу комедия, моңсу комедия. Безнең моңсуыннан бигрәк без аны комедия итәрбез, халык яратсын өчен барысын да эшләрбез, тырышып. Менә шул туганнар, бүгенге көндә әйтәм бит, менә без көтәбез сезон ачылганны. Безнең өчен менә бу отпуск вакытлары ничектер ял түгел, әллә нәрсә шунда. Без театрда күбрәк ял итәбез. Шын дөресен әйтәм, театрга киләбез, бер-беребез белән аралашабыз, әйе. Хәзер менә безнең хуҗаларыбыз дип әйтәм, алар менә искиткеч ничектер гади кешеләр алар, катлаулы кешеләр түгел. Менә аларны чыратасың, хит кая чыратсаң да име, алар менә гади. Синең белән сөйләшәләр, чын-чынлап, аның бит була, бар иде дип әйтәм инде, шундыйлар бар иде. Синең белән сөйләшергә дә теләмиләр иде мәсәлән. Бар иде, төрлесе бар иде. Шуңа күрә без ниләр артистлар Тинчурин театрын бик яратабыз. Һәм менә безнең хәзер яңа режиссерыбыз Туфан Рифович, аңа бик зур рәхмәт, чын-чынлап җигелеп эшли башлады. Һәм шулай булгач, ул җигелгәч, без дә җигелербез дип уйлыйбыз инде. Каршып торулар юк, менә шулай туганнар. Тагын нәрсә сөйлим әйтегез? Әлеге премьерада күпләрегез белгән башка артистлар да була дидегез, кемнәр була тагын? Айбулымда. Айбулымдамы? Анда безнең театрларның бөтен карчыклары да була. Өлкән яшьтәгеләре барысы да була анда. Келемәселәр ярый. Анда мәсәлән, ирләрдән без ишәү булабыз инде. Анда ни? Аллам, атлар, кыргырлары кемнәр? Зөфәр буланда, Илгизәр була, мин дә картлардан ишәү булабыз ирләрдән. Хатын кызлардан анда исемнәрен дә әйтеп тора алмыйм хәзер бөтенесен. Әйе, Зөләйха була, Ләлә була, тагы кемнәр? Люция була, әйе, Миләүшә була. Ини, анда бер генә кызыбыз була безнең, яшь кызыбыз була, бер генә кызыбыз, Лилия була. Ул инде безнең Шәфкать туташын уйный анда. Бул кышта без әнидә аның белән уйнаган идек, ул да катнашкан иде. Илгизәрдә катнашкан иде безнең теге спектакльдә, Аяз Гыйләҗевнең теге спектаклендә, Картлар йортында. Хәзер монда катнашабыз. Монда барыбыз өчен дә әйбәт, шатлыклы хәбәр. Шуңа күрә мин чын-чынлап хәзер инде түземсезлек белән премьера чыкканны көтәм. Лично мин үзем. Рәхмәт, Сәлим абый. Зөлфия апа, сүз сезгә. Сез гомумән классик әсәрләрдә, гел классик әсәрләрдә уйныйсыз дисәм дә, мөгаен ялгыш булмас. Ни өчен шулай килеп чыга икән? Шулай башланды минем. Исәнмесез, хәерле көн барыгызга да. Иҗат юлым театрга кергәч тә 93 елдан безне студент итеп алдылар да, без иң элек безне идегәй түгел, Идел суга катырыр. Нурихан Фәттахның Идел суга катырырына кирип киттек безне классик әсәренә, аннары инде минем Сүнгән йолдызлар, Кәрим Тинчуринның Башмагым һәм мине гел менә нишләптер җитәкләп бара шул классик әсәрләр. Гомумән әйткәндә, менә бу ел 2003 ел ул истә кала торган булачак, Алла бирсә, һәм минем иҗат тарихыма язылып куела торган булачак. Ни өчен әйтәм? Чөнки быел мин үземнең юбилеемны уздырдык менә театрда, миңа 50 яшь тулды име. Иҗат тормышыма 30 ел булды, 93 елдан санасак, менә беренче сәхнәгә аяк басуым белән име. Һәм дә инде театрның 90 еллыгы. Менә шушы 3 түгәрәк дата ничектер минем күңелемне бик җылытып торалар. Шуңа күрә мин менә бу җәйне ничектер бик көтеп алдым сезон ачылганын. Шулай итеп, менә классик әсәрләрен дигәндә, кире кайтыйм инде. Бу елны, бу сезонда мин Нәкин Сәмәтнең Портфельлек кияү әсәренә нигезләнеп эшләнгән Аферист спектаклендә катнаштым. Анда инде мине элек кичә лирик героиня итеп түгел, шундый ниндидер бик остро характерный образда, мәстәр образында кулланды режиссер. Һәм дә инде әйтергә кирәк, безнең театрга килгән режиссерлар, бездә бит инде Туфан Рифович кына түгел, ул әйтеп киткәнчә Камил Гатауллин эшли һәм Илнур Гарифуллин һәр берсе белән эшләп карарга бәхет тәтеде. Аллага шөкер. Шулай итеп, матур итеп иҗат итеп ятабыз. Аферисттан каласыңгы премьералар хакында да тагын кайсы әсәрләрдә сез? Аферистны
әйтеп Аферист? уздыгыз, әйе, аферисттан кала тагын кайсы әсәрләрдә менә яңа сезонда? Катнашканмы? Әйе. Ага, Илнур Гарифуллин белән без менә чыгардык аферистны, Камил Гатауллин белән чыгардык Тылсымлы аренаны. Ул шундый матур әкият булды балалар өчен, моны бик яраталар. Һәм дә инде менә Туфан Рифович белән чыгарган без полиционер спектаклен Илгиз Зәйниевнең әсәре буенча, ул бик гөрләп бара, халык ярата, киләләр, карыйлар. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Русят там Ярима. Я, во-первых, поздравляю вас всех с началом сезона. И вопросы такие. Вот вы сказали, встреча режиссера и фотографа. Это замечательно, потому что фотограф тоже где-то является режиссером. И если были бы сцены близкие к фотографическим, то нам бы легче сделать было бы рекламные какие-то фотографии для театра. Это первое. Второе, это с местами фотографа, потому что я 15 лет поработал в Москве. Но это не касается только вашего театра в Татарстане, но никогда нет места, хорошего места, такого с первого ряда лобового места, где бы мы могли делать во время премьеры хорошую фотографию. Потому что когда был Янковский, он уже больной был, то 2 ряда отдали фотографам, и мы снимали Янковского, это был последний его выход. Поэтому если фотограф находится на хорошем месте, он сделает хорошую, удачную фотографию. Да? И еще один вопрос. Я не могу забыть мюзикл, который вы сделали, и в Тинчуринском это один из замечательных мюзиклов. Он прошел несколько лет назад, но там его затянули. Он прошел 3,5 часа, да? Но если бы этот мюзикл еще раз вернуть и уменьшить вот это время, но выбрать лучшие куски из этого мюзикла, мне кажется, это был бы шикарный просто мюзикл, да? И в дальнейшем будут ли мюзиклы, почему я переживаю за мюзикл, потому что он очень хорошо ложится на татарский язык. Вот именно вот эта динамика танца и музыки, да, и слов, это вот, просто замечательно. Спасибо большое. Насчет места, как я сказал, что мы поставили сейчас, установили стулья новые, да, и там специально сделаны приставные. Его откидываешь, и можно сесть. Это специально вот для фотографов. Они и с этой стороны есть, и с этой стороны есть. Можно просто взять, открыть и сесть. На любой ряд. Мы эти места специально храним вот именно для таких случаев. По мюзиклам это думать надо. Да, бірінші сөз татарша айтсам аңлайсың ба? Яр аңладым. Мюзикны мин аның турында ишеткәнем бар, чөнки мин монда килгәч инде баш режиссер буларак инде шул мюзикл инде мин аны күрмәдем, ул афишада да булмады инде, чөнки анда ниндидер проблемалар чыккан иде, шуңа күрә менә шул проблемаларны сез үзегез әйтәсез, творческий проблема да, анда ул бик озын булды, аны ничектер кисәргә кирәк, яңадан эшләргә кирәк, музыканы яңадан менә аны киссәң, аны музыкада киселә бит инде, күп эшләргә туры килер иде, яңа спектакль ясарга да. Шуңа күрә менә мин килгәч инде шул мюзикл инде төшүп калды репертуардан дип әйтеп була инде. Чөнки теге анда күп кенә эшләп бетергә әйбер булган иде. Менә шундый ситуация булган иде шул спектакль белән инде. Тора-бара Ходай берсә, бүтәннәре килеп чыгып торыр, вакыт бар. Мюзикл башмаган было? Башмагым, что ли, был мюзикл? Мюзиклның исемен сорыйлар. Мюзикл, название башмагым был? Спектакль? Понятно. Костюмы были отличные. Башмачки, ага. Рүзиләпә. Бу пока сіз икигіне спектакльні атадығыз, һәм икisi de комедия, бу шыраклы гына шулай комедия туры килдеме, әллә сезгә комедиялар җитмиме? Тагын бер сорау, быел нинди спектакльләр төшеп калачакмы репертуардан?
Комедия дип әйтәбез дә, чөнки уйлыйбыз да, ни өчен, чөнки хәзерге вакытта үзегез беләсез инде, халыкка шундый кәефне күтәрә торган әйберләр кирәк. Ансын һәр кеше беләдер инде аңлый. Шуңа күрә без ниндидер бик күп драма куйсак, трагедиялар куйсак, теге бик авыррак булыр инде безнеңчә. Икенче яктан караганда без күп кенә районнарга барабыз. Анда трагедиялар бик авыр бара. Менә шуңа күрә шул ягыда бар инде. Шуңа күрә без хәзерге вакытта ике комедия куябыз. Менә мәсәлән җилкәнсезләрне чыгарганда, ул бит үзегез аңлыйсыз, ул bir яктан комедия, икенче яктан ул теге бик зур татар халкы өчен, милләт өчен зур драма. Шуңа күрә аны чиста комедия дип тә әйтеп булмый. Менә шундый җавап инде комедиялар буенча. Икенче яктан караганда, икенче сорауга төшәргә тиеш, ул теге эволюция дип аталган әйбер инде. Чөнки спектакльләр күбәйгән саен ниндидер спектакльләр төшәргә тиеш. Без бит 40-50 спектакль айына уйный алмыйбыз, беренчедән. Икенчедән, һәр спектакльнең үз гомере бар. Аны декорациясын, костюмнарын яңартырга кирәк инде. Ниндидер яхшы барган спектакльләр теге халык яратып йөри торган һәм теге безнең өчен ниндидер знаковый спектакльләрне без төшереп калдырмыйбыз, әмма ниндидер ротация булырга тиеш. Алар төшеп калырлар, әмма хәзерге вакытта без төгәл әйтә алмыйбыз. Хәзерге вакытта безнең информация өчен әйтәм инде документлар эшлибез. Яңадан ян корылма буенча да безнең булырга тиеш, аның буенча документлар эшләнә. Аннан соң капитальный ремонт буенча да эшләнә документлар. Сентябрь ахырларына бетербез дип торабыз. Может, октябрьгә калыр. Бу нәрсә өчен әйтәм? Театр яңадан яңараячак, җиһазланачак. Теге документлары әзер булып бетмичә точный срогын әйтә алмыйм инде. Ләкин моңа әзерлек бара. Аның документлар ясалгач, инде күп кенә әйберләр үзгәрәчәк. Һәм нәрсә дип әйтәм, хәзерге вакытта декорацияларны сакларга бик күп урыныбыз юк. Ул һәрбер декорацияны бит аны сакларга кирәк, яңгырдан, кардан, дымнан дип әйтәм, кояштан. Аларны саклар өчен уңайлы урыннар кирәк. Һәм без бөтенесендә бер нигә үя башласак, җүнле декорация калмаячак. Аны бит сәхнәгә чыгарга кирәк. Шундый угайбер костюмнар белән дә. Безнең бик күп костюмнар җыйналды. Хәзер менә әкренә без аны аралыйбыз. Урын бит артмады. Һаман спектакльләр чыга тора. Әгәр дә без бөтенесендә тутырып барабыз икән, инде ул белмим, кая гына куеп бетеребез аларны. Шуңа күрә ниндидер спектакльләр алар төшәргә тиеш, яңалары менәргә тиеш. Сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Рафида. Шулай гына үзләренең сайлаудан дип эшләп килеп чыкты, ул көтәргә катнашкан булды. Чөнки бит инде бер театрда күргән идеш булган икән. Бу арасында хәзер ниндидер конфликт чыга башлады. Менә бу әле 90 еллыкка багышланган файдагызны сыйфатлап калмыш шулай булды. Без әле апрельдәме, шунда марттамы шул пьеса турында сөйләшкән идек. Өлкән буын белән җыелып берничә тапкыр сәләмә башлаймы? Җыелып сөйләшкән идек, менә Шамил абый пьеса яза дип теге, аннары шул беренче вариантны ул бирде. Без апрельдәме, майдамы аны укып чыктык. Аннары җилкәнсезләрне чыгара башладык. Шуңа күрә шул спектакльне без теге читкәрәк алып инде җилкәнсезләргә тотынган идек. Шуңа күрә менә җәй үтте, җәйдә инде шундый
Яршалы турында әйтәсез бит инде. Яршалы театрында шундай әйбер чыкты инде, ситуация чыкты. Ул теге очраклы түгел, без әле апрельдән, марттан аны мине уже әйтеп, аларны җыеп, бу состав белән без эшлибез спектакль дип, теге шундай әйберләр безнең килеп инде яз көне булган иде. Моның бернинди дә андый теге сүзләргә бәйләнеше юк. Әле ул 22нче елдан бирле әйтә башлаган инде Туфан Рифович ул турыда. Менә аларга белән бер состав ясап спектакль куярга дип. Бернинди бәйләнеше юк. Ул үз агымы белән бара. Безнең булай спектакльләрдә катнашалар анда теге 50% теге яшьләр, урта буыннан да олылар катнашса, монсында инде күбрәк олылар. Монсында инде 90% олы. Ул яшьтәгеләр. Шамиланы күптән уйлап бирдимде. Ул турда күптән уйлап бирде. Шуңа күрә менә хәзер тормышка ашыра инде үзенең уйлап биргәнен. Тагын бер сорау, Зөлфия монда булгач инде. Менә башка театрларда Зөлфия кебек театрның йолдызы булган актрисаларның юбилеена махсус спектакльләр куела. Кариевта куя, Чаллыда да куя, башка театрларда да бар. Бик зур список санап бирә алам мин. Махсус шундый театр йолдызы өчен, примус өчен куелганнарга. Зөлфиянең ничектер үзенең театрдан читтә куелган спектакле белән генә, хәтта журналистларны беркем дә чакырмыйча, ничектер үзара гына үтеп китте. Бу юбилейны тагын бер киңәйтелгән варианты булачакмы? Әллә шу юбилей шуның белән үтте дә биттеме? Мин җавап бирәм. Розиләпә, кем җавап бирсен бу сорауга? Әйдәгез, бер кешегә дә уңайсыз булмас өчен мин әйтәм, минем үз теләгем шулай иде. Мин шулай хәл иттем, мин шулай теләдем. Һәм әйтергә кирәк, ул бит беләсез, менә театр ул шундый зур иҗат гаиләсе. Һәм режиссер менә шушы актрисаның быел юбилее була дип кенә нәрсәдер тудыра алмый, дип уйлыйм мин. Мин үзем шулай итәр идем. Без барыбер тормыш бара. Менә яңа сезон килә, киләсе сезон булыр. Бәлки ничек тә булса, миңа туры китерерлек ниндидер спектакль туар. Анысын без бит әйтмибез булмас дипме? Әмма дә ләкин шушы көнгә без спектакль белән килмәдек. Без килдек менә шундый матур бер чара белән. Һәм мин бик канәгать калдым. Барысына да зур рәхмәт укыйм. Берсенә дә үпкәм юк. Зөлфия апа инде безнең 2 ел эчендә күп кенә рольләр алды. Икенчедән, без бит 2 спектакль турында гына сүз алып барабыз хәзер вакытта. Безнең сезонда бер 5-6 спектакль чыгардыр дип уйлыйм. Сезон ахырына инде. Шунда булырга тиеш, минемчә. Беренчедән, икенчедән мин шундый позициядә торам инде. Мин беренче ел баш режиссер булып эшләмим инде. Тинчурин театрда гына түгел, мөгаен икенче спектакльләр театрларда инде әйтәм. Менә минем шундый ситуация булган иде, 3 актриса килде дә әйтә, минем бүген хәзер бер айдан юбилейдә чыгарабыз мине. Икенчесе, өченчесе мин әйтәм, туктагыз, мин хәзер теге сезнең өчен генә, 3 кеше өчен генә сезонны сезгә багышлап инде чыгара алмыйм. Анда бит шундай бер була инде, бер кешегә чыгарсаң, анда аңа чыгардыгыз, а миңа ник юк. Теге һәм начинает обслуживать артистов кына дип теге режиссерның да инде үзенең видениесе бар инде. Сезонның да, театрның да. Зөлфия апаны мин бик яратам. Шынлап. Чөнки Зөлфия апа сездә дә бик күп рольләр, шуңа күрә 60 еллыкка 10 ел бар, Имет Туфан Рифович, ала берсе уйларбыз берәр. Уйларбыз әле. 55-кә инде булмаса. Сез актерларга гына, безнең актерларга гына безнең конференцияны күрсәтмәгез только гылан. Менә уйларбыз, иншалла. Күрсәтмәгез түгел, бәлки алар безне туры эфирда карап бара торганнардыр, шуңа күрә гафу итәсез. Розиләпә. Тагын бер сорау, монсы Туфанга атап. Без гитиска әзерлисез бит инде, режиссерларны быел кемнәр укырга керде, ничә кеше һәм
яңадан тагын ничә кеше килде, тагын ничә кешене укытачаксыз һәм өметле кешеләр киләме? Менә бу үсеш бармы ничәнче ел үткәрүдә? Минемчә, бу елны инде безнең 3 кеше барды. Бер кеше заочный, бер кеше очный, 2 кеше заочный. Очныйга бик яшьли кыз барган иде, 19 яшьлек. Аның экспликация ул пьесаны, теге разбор пьесы дип атала торган әйбер инде экспликация. Ул теге аларга бик ошады, әмма теге ул кире алмады, бик яшь, 19 яшьлек кыз. Әмма талантлы. Һәм 2 заочник безнең кирде, бюджетка кирде алар, платныйга түгел, шуңа күрә республика аларның өчен түләмәс. Менә алар инде Әтнә театрыннан Дамир исемле егет инде ул анда аның теләге укып чыгып, Әтнәдә анда калып, анда спектакльләр куярга. Минемчә, теге иң төп максат минем өчен шул театрларны алып, алар шул мөхиттә үскән актерларны теге үстереп, гитстә укытып, анда калдырырга. Мәскәүдә калса безнең өчен, безнең республика өчен анда файда да юк инде. Алар килеп йөрсәләр генә, менә анда калып эшләгән кешеләр кирәк. Шуңа күрә шул кешеләрне сайлап алып, теге аның таланты да булырга тиеш. Һәм шул кешеләрне генә мин җибәрәм анда. Менә читтән килгән, икенче республикалардан килгән кешеләрне алмыйм. Миңа ул кызык түгел. Ул барыбер калмый бит монда, Татарстанга да килми. Шуңа күрә шулай. Берсе монда Казанныкы инде. Менә шулай. Тагын сораулар? Тагын сорау. Кайтып та кергән юк. Дөресен әйткәндә, инде күп кенә җиргә без иң күп йөрүче Казан шәһәрендән иң күп йөрүче театр дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Чөнки бик күп җирләргә чыгабыз һәм безнең Мараз Гутович белән берлектә чыгарылган теге сәхнә, татар теле сәхнә теле дигән спектакль белән инде ничә генә мәктәпне әйләнмәгәнбездер, инде нинди генә районнарга бармаганбыздыр. Монсы инде атап йөри торган, безнең татар телен күтәрергә йөри торган, ул комедийныйрак спектакль дип әйтсәм дә була, чөнки анда хәзерге вакытта мәктәптәге укучылар ничек итеп укыйлар, шуларны күрәләр, үзләрен күреп утыралар балалар инде. Менә әйтеп уздым, 12 көнне иртәгә безнең килә Дагестаннан Лакский театр, музыкальный театр. И алар көндез белән һәм кич белән спектакльләрен күрсәтәчәкләр. Инде бик күп звоноклар бар. Һәм икенче елларга, Алла бирсә, без аларга килеп чыгабыз, барып кайтабыз инде Дагестанга. Һәм арт миграциядан монда нинди генә театрлар юк. Менә Киров, Краснодар, үзебезнеке, аннан соң Мәскәүнеке, бездә булачаклары. Һәм бу ел барышында, безнең һәм бу сезон барышында дип әйтәм, чыгулар, выезд дип әйтәбез инде без аны, һәм гастрольләр бик күп булачак. Бик күп булачак. Шуңа күрә инде сездә безгә булышып, шушы барган районнарга көтеп торсыннар, карап торсыннар дип инде үзегез киң җәмәгатьчелеккә җәелдереп әйтә аласыз. Аптырамагыз, анда Кәрим Тинчурин автобусы килеп чыкса берәр авылның клубы артыннан. Рәхмәт. Тагын бер сорау. Туфан Фәнис Наилович, күп итеп акча табып бирсә, нинди спектакль куяр идегез? Ниндидер план бармы? Хәзер акча сорап, акча көтеп, акча нигән? Акча көтеп утырган. Аллаһа шөкер, биргәненә шөкер, пока җитеп бар. Аның теге акча гына кырылып нитеп булмый торгандыр инде ул. Аны спектакль, или яхшы спектакль бар ул, или юк ул. Теге начар чыкты, менә акчасы җитмәгәнгә дип әйтеп була торган түгелдер. Бер сорау бирим. Булмады что ли?
Хәзерге вакытта инде теге юк бит. Ул минем шундый исем пьесаның исеме юк, чөнки теге аны бит зур итеп күрергә кирәк. Теге зур итеп күрер өчен аның возможностьлары, сәхнә возможностьлары булырга тиеш инде. Менә безнең мәсәлән сәхнәне алмаштырсак инде, мәсәлән, крукны үзенең бар, ул бик әйбәт эшли, әмма нагрузкасы инде күп түгел. Шуңа күрә без мәсәлән җиткәнсезләргә тулы зал җыя алмыйбыз. Шундый возможностьлар күбәйсә, менә хәзерге вакытта Фәнис абый шулай бер белән инде шөгыльләнә, документлар белән, без аны үзгәртсәк, яңа итеп коралландырсак инде бу сәхнәне инде без теге бик каты сугыша алырбыз. Ниндидер зур пьеса белән. Ул бит монументаль булырга тиеш. Монументаль ул теге идея шикелле шундый зур дастан мәсәлән, Кыса Йосыф мәсәлән, шундый матур. Менә мондый комедияларны бик теге зур итеп куеп булмый, чөнки аларның белән теге барага төрле җирләргә кирәк. Шуңа күрә хәзерге вакытта без менә комедиялар куябыз, 2 комедия. Аннары күз күрер, бәлки бер драмада куярбыз инде аннары. Чыннан да менә реконструкция дип инде менә бу капитальный ремонт булган вакытта бу безнең фикердә уйда бар, бөтен теге башка җирдәге театрларның да яхшы якларын карап, андагы уңайлыкларны карап, менә оркестру ямын күтәрелә төшә торган итеп, сәхнәдәге кайбер җирләрне күтәрелә төшә торган итеп һәм бу софитлар, анда кырыйда эленгән, бу теге софит дигән бүтән кешегә нәрсә әйтмәс инде ул. Ләкин ул кырыйга элә торган җиһазларны яхшыртып, төрле уңайлыклар тудырып, безнең каршы яктан проектор төшә торган иттереп, менә шулай иттереп яхшыртсак, режиссерларга эшләргә һәм теге күз алларга күбрәк җай чыгар иде. Мөмкинлекләре булыр иде аларның. Алла бирсә, улай бер булыр дип көтәбез. Соңгы сорау. Беременде мәктәп сәхнәсе проекты турында әйтеп үттегез сез, тулырак итеп аңлатып китмәссез микән? Бу ничек барлыкка килде? Ничек дәвам итәчәк фестиваль? Бу инде Кәрим Тинчуринның театрының 90 еллыгына багышлап эшлибез без буны, әйме. Моның без бит инде күп йөрибез, мәктәпләргә дә күп йөрибез. Менә һәм күбесеннән инде сораулар да бар. Ничегрәк булышыклар сорыйлар инде күбесе. Һәм аларны барларга да кирәк бит әле. Чөнки без яхшырак булыр иде безгә гастрольләргә каядыр барган вакытта, әгәр дә шушы мәктәпләрдән ниндидер театр белән таныш һәм театрда уйный торган һәм семьялары белән театрларны театр өчен җан атып торган кешеләр булса, алар калган кешеләрендә руслар әйтмеши заразит итәләр. Менә андый районнарга барганда, андый мәктәпләргә барганда, алар икенче төрле карый спектакльләрендә. Икенче төрле алар бүтән класслары белән, театр мәктәпләре белән, шуның белән яна башлыйлар. Шуңа күрә бу бик зур әйбер. Мәктәп яны театрлар ул булырга тиеш. Һәм без менә шушы 1 октябрьдән үткәрә башлыйбыз теге сайлап алу турларын. Шуннан соң инде җиңүче 3 театрны без үзебезнең кул астына алачакбыз. Һәм гаилә театры инде аерым конкурс белән барачак. Ул бер гаилә театрын алырга мөмкин без инде. Монда менә Туфанович нәрсә дип әйтә инде ул яктан. Шуңа күрә без мәктәп белән театрлары белән, гомумән мәктәп балалары белән үзебезнең театрны якынайтабыз. Бик нык якынайту бу. Һәм аларның үсеш өчен дә бик зур этәргеч. Бик зур рәхмәт. Без Кәрим Тинчурин театрының юбилей елында Әйберне әйтеп булдым. Бүтән мәктәпләргә дә, менә бүтән Татарстан мәктәпләренә дә җибәрелгән положениелары бүтән мәктәптә дә бар. Һәм тагы бер тапкыр әйтәм, бу татарча булачак. Татар телендә.
Biz театрга яңа сезонда уңышлар телибез, күбрәк тамашачылар, яңа премьералар һәм яңа очрашуларга кадәр дип саубуллашып калабыз.